гыйлемле, затлы, зыялы Курсавыйлар ватанында без. Күчтәнәшкә дигән ипиебезне үзебездән калдырмыйча, Арча районы Урта Курса авылына килеп җиттек. Без танышасы Гыйлметдиновлар гаиләсе күренекле мәгърифәтчеләрнең якташлары булып чыга. Аларның гаилә учаклары нинди кагыйдәләргә нигезләнгән, нинди уйлар, нинди хисләр белән яналар икән, бергәләп ачыкларбыз. Бу якларга килүебез очраклы түгел. Тапшыруыбыз эфирга чыга башлаганнан яратып карап баручы гаилә икән Гыйлметдиновлар. Илмира белән Илдарның олы кызлары социаль челтәрләрдә актив блогер Илүзә бу тапшыруга әти-әнием гаиләсе турында сөйләсәң, урынлы булырмы дип кызыксынды. Без башта аларның нәсел-нәсәбәсен якташларыннан сораштырып, тәртипле, үрнәк гаилә булуларына инангач, озакка сузмадык. Илдар, Илмира, инде парлап отыргансыз икән. Танышу тарихында барлап алыйк инде. Ничек таныштыгыз, ничек кавыштыгыз? Мира белән инде 5 ел йөрдек. 5 елдан соң өйләнештек инде. Илмираны тәүге кабат кайда күреп алдык? Илмира безнең авылга кибеткә практикага кайтты. Шунда кибеттә күрдем Илмираны тапкыр. Шуннан инде клубка барып, шунда беренче тапкыр узаттым инде. Әйдә өйләнешек тизрәк дип кайсыгыз әйтте соң, иң беренче? Мин әйтеп карадым, баштарак риза булмады инде. Туган авылны, әнине ташлап китәсе килми ди торган иде. Ничек ризалаштырды икән Илмира, Илдар сине? Ничек ризалаштырдым? Монда сине. Урлап кайттым дим. Урлап кайттым яны. Әйдә сөйләгез инде, кызыгыз шул бит. Әйдә инде, сөйләй башлагансың, сөйлә инде. Мин башламадым дип әйтмичә утырдым. Күрше җегете белән бергә йөри идек кызлар янына. Күрше җегете белән баргач инде Илмира белән сөйләшеп утырган вакытта күрше җегет әйткән инде, әйдә кайчан кияүгә чыгасың дип Илмирага. Илмира әйткән, урлап кайтсагыз гына инде мин үзем кияүгә чыкмыйм дигән. Мин ул историяны белмим. Мин ишетми калганмын инде, башка җирдә сөйләшкәндә булганны. Шуннан мине урласагыз, только җомга көнне генә урлыйсыз диде. Мен асын хәтерлим. Нишләп җомга? Мин җомга кияүгә чыгалар бит инде. Нишләп алай дип әйткәндер инде, урлый алмыйсыз дип әйткән, әйтүе булгандырмы? Уеннан уймак диләр. Бу юлы да дусларча шаяртып сөйләшү чын барлыкка әверелә дә куя. Сөйгәненең риза дип әйтүен көтеп тилмергән егет якыннарын алдан кисәтеп тәвәккәлли. Илмираны кич чыккан җиреннән урлыйлар. Әле анда да кызның якыннары борчылмасын дип азактан егетнең апалары илче булып килә. Аңлашалар. Төп нигезгә гөрләтеп туйлар итеп килен төшә. Кияүләр арасында карак кияү дигән генә исем күтәрде мин. Монысы теге уен көлке белән әйтелгән сүз иде инде. Яратып чыктым дип әйтә аласыңмы соң? Яратып чыктым инде. Яратмасам. Шуның хәле яшәп булмасы. Яратмасам кияүгә чыкмас идем. Илдарны гына түгел, әти-әнисен, туганнарын да яратып, ихтирам белән яши Илмира. Кайнанасы Зөлфия апа белән дә бик тиз аңлашалар. Ул бу йортта сөйкемле хуҗабикәгә әверелә. Үкенмисеңме соң менә шул көнне кире бөтенесен кырт кисеп үзеп кайтып китәсе булган икән димисеңме? Юк, үкенмим, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Үкенмим. Илдарның мәхәббәте көчлерәк булып чыккан инде монда. Илдарның яратуы көчле булган. Инде. Шулатып бетердегез бит Илдарны. Әйдә кайттым инде. Кайсыгыз нишкәрәк күңелле? Мин. Нишкә күңеллек барыбызда да бардыр инде ул. Кайсыгыз кырырак тормышта балаларга карата мәсәлән? Илдар кырырак. Балаларга карата әти кыры булырга тиеш бит инде. Ахыргы сүзне кем әйтә гаиләдә? Атагыз.
Отағыздан өзіп мен әйбір әйтмеймін де балаларға. Йомшартып, теге балаларны үгетләп, тәтәрүче кеше булырга тиеш инде. Ике кеше дә кыры була алмый. Алар бит инде мин кыры булгач, аңа барып сыйналар. Ике төрле булырга кирәк. Ике кеше ике төрле, ике кеше бер төрле була алмый. Илмир үзе бик тыйнак, әмма күңелендәгесен гамәлләреннән танып белеп була. Авыл хатын-кызының мәшәкатьләре бигрәк тә күпләп мал-туар асраган йортта сана бетергесез. Көне төнгә ялганы. Әле мәдәният йортында гади генә хезмәттә, җыштыручы булып та эшли. Әмма шушы беренче карашка таудай иелгән тормыш ылавында матурлыкка да урын бар. Үзләре яшәгән ихатаны гөл бакча итү генә түгел, мәдәният йорты тирәсенең чәчкәләргә күмелүендә аның өлеше әйтеп бетергесез. Кул астында булган вак-төяктән матур курчаклар, төрле эшләнмәләр, чәчкәләр ясавы, йөрәгендә ачылырга җөһрәт итмәгән нәфис биреләр барлыгына тагын бер дәлил. Нәк аулагыйдәгечә, менә шундый матур чынаяклар белән әби бабай янына героинябыз, бүгенге тапшыруның героинясы Илмира ханым янына җайлап кына урнаштык. Илмир ханым, менә шушы матурлыкны булдыруда сезнең өлешегез бик зур икән. Мондый курчакларны эшләү өчен күпме вакыт китә? Вакытын белмим инде, аның вакыт булганда җайлап эшлим әкренләп. Иң тәүдә нәрсә кирәк икән? Иң тәүдә теләк кирәк, теләк булмаса эшләп булмый. Теләк инде. Аннан соң матурлыкны күрә белү дә кирәктер, чөнки ул бит әле тик торганда гына ясау түгел, менә моның һәр элементын, күзләрен дә табигый итеп ясап куйгансыз, киемнәрен дә матур итеп киендергәнсез. Башка эшләгәндә дә шуны уйлап бирсең, инде менә бу җирне ничек ясарга икән, монысына нәрсә куярга икән дип шулай итеп. Башта бер төрле итеп ясап карадым, әбине 3 тапкыр ясадым. Бабай беренче вакыттан ук матур килеп чыкты. Үземә ошады инде матур дип. Кайчаннан мавыгасыз мондай эшләргә? Мавыгасыз дип менә шунда клубка кирәк булгач эшләдем инде. Булай идеяларны эшләп утырмыйм. Барыбер уңайлы мөхитне сайларга тырыша бит инде адәм баласы. Казанда гына яшәсәм дә булган икән дип әйткән чаклар буламы? Юк, булмады. Электән мин авыл җирен яраттым. Без гаиләдә менә 5 кыз, бер малай үстек. Әни апайларга әйтәдер, ямсыз генә булса да шәһәрдә тора торган шундый егет карагыз дип. Ә мин алай дип әйтмәде, ул беләдер минем авыл өчен туганны. Казанга теге кунакка барсак та инде элек әллә нигә бер барылгандыр инде. Я трамвай ватладыр, я троллейбус ватладыр, я кайталмыйча утырадыр, я баралмыйча утырадыр. Яратмыйм шәһәрне. Шәһәр син шәһәрне кабул итмәгәнсең булып чыга инде Илмира. Әңгәмәне яздыра башлаганда, менә ишеттеңме, мине дә героиня дип куйдылар әле дидең. Шундый бер җимлә булды. Тормышта героиня булып яшәп буламы? Юк инде, тормышта героиня булып яшәп булмый. Тормышта барсына да юл куярга кирәк, сабыр булырга кирәк. Героиня булам дисәң инде анда башкача була. Сәнгатькә гашыйк җаннар. Әлеге дә баягы тормыш ылавының авырлыгын читкә куеп, Илдары да мәдәният йортындагы чараларда катнашырга өлгерә. Менә дигән артист. Кирәк икән елатып уйный, кирәк икән көлдерә. Ачыла алмый калган сәләт инде диләр аның хакында. Үзе гомер буе авыл хуҗалыгында хезмәт куя. Таңнан торып маңгай тире түгеп басуларда эшләп, аннан йорттагысын карап, ашкынып бирегә репетицияларга икәүләп йөгергән чаклар бик күп булды диләр үзләре. Балачак үткән бу урамнарда йөрергә бик еш туры килмидер инде булай. Манзара кылып. Юк инде эш вакытында гына шушы урамнарда тәгәрәк үстек инде. Без идә 5 бала үстек. Иң өлкәне абый, аннары 3 кыз бала, төпчеге мин. Төпчек булгач инде миңа әтиян янында калырга туры килде. Бу үзеңнең теләгең идеме? Әллә инде ата-баба традициясеннән нигезләнгән бер кабул ителгән карар идеме? Шулайдыр инде авылдан китү теләге минем үземдә булмады да. Традиция буенча да инде мин шулай кабул иттем, калырга тиеш дип уйладым. Үзем дә шул күмәк хуҗалыкта әтияниләр эшләгән җирдә эшлим. 22 ел тракторда эшләдем. Хәзерге вакытта шул күмәк хуҗалыкта
заправкада эшлим. Илмираның каршы килгән вакытлары булмадымы? Әйдә инде монда авылда төпләнеп ятып булмас, башка җиргә барып, башка чыгыйк дип. Юк, Илмираны киресенчә авылда гына торган исәп. Бер вакытта алай дип әйткәне булмады. Яраклашып бетә алырмы соң әниң белән, Зөлфия апа белән? Субханаллах, аларның бер вакытта да сүзгә килгәннәрен белмим. Әллә син генә белмисеңдер? Юк, алар алай түгел, алар бик дус яшиләр. Әллә инде сораулар бирәсез. Әллә нинди сораулар бирергә тиеш инде, без бит журналист кешеләр. Менә шундый катлаулы сораулар да биреп куябыз, бик гади сораулар да биреп куябыз. Менә шулар аша сезнең гаиләнең нишкәлекләрен ачырга тиеш бит инде без. Гаилә учагы тапшырылу икән, аның серләрен ачырга тиеш әз генә. Менә балалар тәрбияләгәндә үз ирекләренә куеп үстердегезме? Әллә инде кадгыйлык белән үстердегезме? Ачуланып та, андаз генә кычыткан күрсәтеп тә, кайыш күрсәтеп тә. Балаларны үз иркендә үстереп булмый инде алар үз иркендә үстерсәң, команда үз буйлы китергән мөмкиннәр. Шуңа күрә аларга катгый да булырга кирәк вакытында йомшак та булырга кирәк. Төрле вакытлар була инде. Мәдәният йортында да катнашасыз икән төрле чараларда. Сезне бик шәп артист иделәр. Менә бу сәләт каян килгән икән, каян бирелгән? Ансын әйтә алмыйм инде, безнең әти шулай мәдәният йортларында йөргән инде. Ул спектакльләрдә катнашкан. Шуннан бирелгәндер инде. Тормышта менә бик еш кына трагедия ясамасын өчен ираткан инде булырга кирәк икән гаилә тормышында. Гаилә тормышында нәрсә дип әйтим инде, бер-береңне аңларга кирәк. Бер-береңә юл куя белергә кирәк. Бер-береңә юл куйсаң, вакытында бер-береңне аңласаң, гаилә инде ул үзе бара. Кайсыгыз күбрәк юл куя, Илмирме, синме? Төрле вакытта торгандыр инде. Юкта миңа монда эндәшмичә калырга кирәк икән дип уйлаган вакытларда була. Вакытта эндәшми торасың. Кызып киткән чаклар буламы? Кызып киткән чакларда була инде, булмый калмый анда иде. Ират сүзе бит. Юк, истәл кагып дип әйтә алмыйм ансы. Була инде төрле вакыт. Өстәл какмый гына, кайчагында дәшми калып, кайчагында түземлек белән тормыш вакытларын җайлый белү әти-әни тәрбиясеннән килә. Илдарның әнисе Зөлфия апа бүген йортларында кадерле дәвани. Өлкән буын киңәшләрен зирәклек белән онык-оныкчыкларга җиткерә. Леккә ул вакытлар узды. Ул башын белән эшләгән вакытларда бик авыр булды балалар яшь вакытта. Хәзер балаларым бар да җитте. Киленнәрем, малайларым бик әйбәт. Рәхәт тормышта яшим. Бик авыр вакытлар артта калды дисең, нинди иде ул авыр вакытлар? Авыр вакытта без башка чыктык. Без олылар белән тормадык. Безне башка чыгардылар. Кичкенә октябрьнең 17-сендә әнкәебез үлгән иде, әтиебез өйләнәбез диде дә, шуннан безне шул вакытта бер кичкенә генә өйгә башка чыгардылар. Аннан соң бер агач эшләп чыктык. Агач өйебезне икегә бүлеп тәңгадан эшләдек. Шул иләдә торып балаларны үстергәннән соң менә шушы йортларыбызны салдык инде. Балалар җиткәч, барысы да Аллага шөкер кайталар, китәләр, булышалар, эшләшәләр. Бик тырыш булдылар балаларым. Ул вакытта бит мондай утлар, сулар, газлар юк бит. Килек киянтә белән су ташыдылар. Берсенә ашарга пешерә кушып китәрем, фермага киткәндә берсенә су ташырга кушарым. Фермада да шавры булды вакытларда. Илмираны урлап алып кайткан икән Илдар. Ник кеше баласын урлап йөрисең инде димәдеңме? Юк, алар монда килеп яшәп утыргалаган инде ул. Шуннан кичтән киттеләр дә, бер күрше малай егете белән кайттылар да, шуннан калды. Үзләренә шаткач, бик дидек. Кире китәм димәдеңме соң? Юк, ул да китәм димәгәннәре. Сүзгә килгән вакытлар булгандыр инде бер йортта яшәгәч. Ой, хәй белән сүз белән шатырган бала түгел. Әнә шул чыкса чыгып китә ул, ада сүз күтәреп, зурлап җитә торган түгел. Генә тотмый ул эчендә бердә. Кәләм ул. Әни нәрсәшлек ничек дип киңәшеп эшлибез инде бергә. Чыгып китә дигәндә нәрсәне күз алдында тотасың соң? Аны шу ашарларга теләгәннән соң сүзләшсәкме? Үпкәләми дип әйттем, чыгып китә дә әйләнеп керә дә, хәзер әни дип эндәшә башлый үзе. Моның кайсысы онык, кайсысы оныкчык инде сиңа, Зөлфия апа? Менә булар миңа барысы, менә монсы оныкчык була торгандыр инде, булары онык була инде.
Улары Бөтенесенең исемнәрен беләсеңме соң? белән. Менә бусы кызымның кызы. Кем инде син? Әминә. Бусы тагын улымның кызының кызы. Камилә. Бусы инде Раян, кичкенә улым, кызымныкы. Бусы шул инде үзебезнең кичкенә типчек улыбыз. Күңелле яшисезме бу йортта? Ничек яшисез? Күңелле яшибез, әйбәт яшибез. Нәрсәләр эшлисең өйдә? Күбәгер инде. Күбрәк әттибиләргә булыша инде мен хәзер. Нәрсәләрдә булышасың соң? Сөйләле. Сырлар пешен салам, суазам, бик күп. Пешәңгә барасы булса, пешәңгә барам ди. Әбине яратасызмы соң? Да. Нинди ул әбиегез? Устария. Нәрсәләр бүләк итәсең? Havadiyani. Самодельныймы? Үзең ясаганмы? Да. Нәрсәләр ясыйсың соң әбигә дип? Торт. Торт ясыйсыңмы ни? Торт ясарга кем өйрәтте? Әни. Өлкәннәргә тәмле күчтәнәчләрне оныклар үз куллары белән булдыра. Кыз баланың аш су тирәсендә кайнашуы, дәвәниләр, әниләрдән өйрәнүе табигый. Әни кеше нәрсә эшли, бала шуны кабатлый. Зөлфия апа да, килене Илмира да бик оста пешерәләр. Илүзә дә бу эшкә махир, үзенә күрә бер кәсепкә әверелгән хәтта. Үскәндә ничек итеп үстерделәр алар сезне? Эш баланы. Нинди киңәшләр биреп, нинди эшләргә өйрәтеп? Үзләре белән бөтен эшкә өйрәттеләр. Үзләре эшләгән бөтен эшне монда инде авыл җирендә эш бетми. Әзрәк яшь вакытта хайваннар җирендә дә кайнашайм инде. Хәзер минем анда бик чыкканым юк. Балалар белән булгач күбрәк. Ирең белән кайда таныштыгыз? Ирем белән шушы авылда мәчеттә таныштык. Мин мәчеткә, миңа 14 яшь иде. Мәчеткә лагерьга төшкәнем, дини лагерьга, авылда инде укытучы булып килгән. Шунда таныштык. Яшь айырмасы шактый инде димәк. 5 яшь. Субханалла. 19 яшь, миңа 14 яшь иде. Матурлыкка тартылу Гыйльметдиновларның һәрберсенең күңелендә. Башка оядан булган килен кияү дә үзләренә охшап килгән. Гаиләле булгач төп йортта кунак булып, бераз булышырга гына кайтканда да авылның мәдәният йортына да керергә вакыт табалар. Илүзә күңелен салган чәчәкләр ясау эшен монда да искә төшереп бергә башкаралар. Авылдашлары, теләге булганнар да кушыла бу эшкә. Адәм баласының күңелендә чәчкәләр яши инде ул җәмәгать. Ә менә шул чәчкәләрне ничек итеп башка материалларга күчерергә кирәклеген безнең бүгенге тапшырубызның геройлары Гыйльметдиновлар гаиләсендә бик яхшы беләләр икән. Иң беренче декрет ялында миңа инде бу чәчкәләрне ясау идеясын әнием бирде. Менә шундый чәчәкләр ясап, каралы, теге үзебезгә ясап алып кайта әле дигән шикелләрәк. Анарысын инде шул заказларга ясау белән әкренләп китте инде. Бу осталык кемнән килә икән сездә? Бер туган абыем шундай агач эшләренә бик оста, кулыннан килмәгән эше юк, рәссам да барысында булдыра торган. Бәлки шулардан килгәндер инде әзрәк. Сәхнә бизәлеше дигәндә, алайса мәдәният йортында куркып тора торган түгел инде. Әлбәттә, бергәләп бөтен концертларны булыр алдыннан мәш килеп, шунда бергәләп изибез сәхнәләрне. Кайнашасыз. Мин табигыйлык яклы, шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать бу чәчкәне мөгаен менә шундый ике төсле матур гына кие үзем белән истәлеккә алып кайтып китермен. Ярыйсы чыктымы соң бу? Ярый, беренче була матур инде. Матур. Ярар, беренче кыймак тиерле булса да. Беренче кыймакның тиерле булган чаклары бармы? Менә монда килен кайнана икесе бергә утыра бит әле. Резида белән Илмира ханым. Буламы андый вакытлар? Буладыр инде, кыймак һаман. Әйбәтләп буламасаң тиерсез генә булмый бит инде. Кызларның мавыгылары әниләренә тартым булса, ир балаларныкы әтиләргә бәйле. Илдар белән Илмира бу мәсьәләдә балаларына каршы төшми. Хуҗалыктагы эре терлекләрдән тыш, куяннар да асрый башлаулары малайларның әнә шул кызыксынуларына бәйле. Әле сыерлар, бозаулар ат кына түгел, куян да асрыйсыз икән. Куяннар да бар. Ансы нәрсәдән башланды? Ансы уртанчы малай инде кичкенә вакытта 5 яшьлек вакытында
bir куян баласы бүләк иттеләр. Мен дус җегет бар күрше авылда. Шул bir куян баласы бүләк итте дә, менә шуннан китте. Хәзер инде аңа 15-16 ел. Менә куян асрый башлаганга. Хәзер бик күп асрамыйбыз инде, күбрәк асраган вакытларда булды. 100 баштан артык булган вакытларда булды. Вак эш, четерекле эш. Хәзер шул үзебез өчен күңел тынычлыгы өчен әзрәк асрыйбыз инде барбер. Гыйльметдиновларның мәшәкать эшләре күп булса да, бергәлек белән башкаргач, җиңелрәк тоела. Балалар, туганнар кайтып булышырга тырыша, бәйрәмнәрне бик матурлап үткәрәләр. Сабан туйга бирнә җыйганда аерым бер тамаша. Элек-электән килгән шушы милли чаралар гаиләбезгә бик якын. Бәби шәйләре, кич утыру, кодалар белән күрешү үзе бер гомер диләр. Безнең иҗат төркеме белән күрешү дә зур бер вакыйга алар өчен. Табын тирәли гөр килеп Илмира белән Илдарның әнисе, кызы Илүзә, уллары Таһир, кияүләре Илназ, киленнәре Резидә, апалары Ләлә, Рәшидә, кодалар Рәдиф, Гөлнара урнаштык. Без бу йортка бик шатланып кайтабыз, туган йортыбызга. Бүгенге көндә Аллага шөкер безнең әнибез исән сау. Ул безне елмаеп каршы алу үзе бер бәхет. Шираттан кайтасызмы соң? Икегез бер юлы кайтасызмы? Әллә бөтен туганнар бер юлы җыеласызмы? Бәйрәм вакытында бер юлы җыелабыз. Төрле вакытыбыз була инде. Авырлыкта да, җиңеллектә дә бергә булуның туганлыкның сире нидән икән? Мин әйтә алам, минем бик авыр вакытларым булды. Минем туганнарым янымда булды. Менә шушы авыр вакытта якыннар туганда булу иң зур бәхет ул. Аларның менә кулларын сузулары минем өчен бик зур бәхет булды. Әле кода белән кодагыйга да җитешәләр икән. Ике араны суытмыйлар икән. Кишек белән курса арасы шактый үзе. Субханалла, менә килгән сайын күреп китәбез. Аларда бер вакытта да кеше бетми. Менә шуңа сокланабыз инде. Күңелләрегез тазамы? Сезнең активизация, зәйлек, буганга зәйлек. Әйе. Иң акыллы сүз ага билер тарафыннан әйтелә инде. Кайнатаның әйткән чагы булмыймы соң? Әйдә, ашка тегендә кайтсагыз, эшкә безгә кайтыгыз дип. Килен ничегрәк соң? Килен әйбәт. Кайтып. Безнең балалар шул ягы белән аерылып торалар. Сезнең бүлеп әйтим әле. Алар атнага 2 көннең берсен бездә, берсен менә монда кодагыйларга кайтып үткәрәләр. Шуңа күрә алар 2 якны теге бүлмиләр. 2 якны тигез итеп җырлар алар шикәр. Әйе. Әлеге гаиләдә укытучы мөнәсәбәтләренең тормыш кыруга иткән юллары һәр тармакта чагыла. Илүзәне ире Илназ тәүге кат мәдрәсәнең җәйге курсларында күреп ала да, соңрак интернет аша табышып очраша башлыйлар. Таһир да чыгарылыш сыйныфларында мәктәпләренә килгән яшь математика укытучысы Резидәгә гашыйк була. Әти-әниләре исә балаларының үзләре тапкан ярлар белән яшьтән гаилә кыруларына каршы килмиләр. Без һәр гаилә белән очрашкан вакытта бу сорауны бирми калмыйбыз. Гаилә учагы, менә шушы бер табын артына җыелган туганнар, кода-кодалар, ага-би өчен нәрсә икән? Гаилә учагын 2 яшь пар туйда бит инде алар кабызып җибәрәләр, танышып. Шул учак җылы булсын өчен, рәхәт булсын өчен, бөтен кешедә шушы учак янындагы кешеләр бер-берсен хөрмәт итәргә, берсенә берсе ярдәмләшергә, берсе ишетә белергә тиештер дип уйлыйм мин. Үзеңнең гаиләң, әти-әниләрең, туганнарың шулдыр инде миңа калса. Бер-береңне хөрмәт итеп, туганнарны хөрмәт итеп, матур итеп яшәү. Зөлфия апа, менә шундый матур сүз әйттегез сез. Күлмәкләрегез тазамы? Сезне мактыйлар да, сезне мактыйлар. Әйбәт булмасагыз бер-берсен мактамаслар иде, диде. Бу әлбәттә өлкән кешенең тормыш тәҗрибәсе булган кешенең күңеленнән әйткән сүзләре. Бик тыйнак икәнсез. Менә шуңа инандым. Бик сабыр гына, ашыкмыйча гына, җайлап кына шын авыл кешеләре була бит ихлас. Ихлас күңелле. Шундый булып яшәргә язсын сезгә. Алдагы төшерәчәк күлмәкләре таза гаиләләр, гаилә учаклары ниндирәк булыр? Анысын әлбәттә инде вакыт күрсәтер.
Siz her vakit менә шулай мактаулы булып яшәсәгез иде. Чөнки сезнең шушы җирне яратуыгызда, туганнарыгызны хөрмәт итүегездә, һәр сүзегездә, карашыгызда, ымыгызда, кылган гамәлләрегездә барсы да чагыла. Бик зур рәхмәт сезгә. Безне шулай кабул иткән өчен. Эльмира бабый барды буга инде безне кабул иткән. Бик зур рәхмәт. Шулай яшәргә язсын безгә. Амин.